Быйыл Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт бүләгенә 10 кандидат теркәлгән. Алар арасында театр, әдәбият, музыка, сынлы сәнгать өлкәсе вәкилләре, фоторәссамнар бар. Бу көннәрдә Хәзинә милли сәнгать галереясында дәүләт бүләгенә дәгъва итүче сәнгать өлкәсе кандидатлары белән очрашу кичәсе узды. Хәзинә милли сәнгать галереясында тәкъдим ителгән эшләр һәр кайсыда премияга һичшиксез лаеклы. Алар барысы да зур кыйммәткә ия. Киң җәмәгатьчелек, иҗади берлекләр, галимнәр монда чакырыла һәм һәрбер яңгыраган фикер безнең өчен мөһим һәм ул фикерләр дәүләт премиясенең комиссия әгъзаларына ирештерелә һәм эксперт фикер буларак аларга өстәмә бер мәгълүмат булып тора. Үз эшләрен рәссам Рабис Саляхов, фотографлар Рамил Галиев һәм Евгений Канаев тәкъдир итте. Өченче кандидат танылган сынчы Кадим Җәмитов Казанга җыелышка үзе килә алмаган. Үзе булмаса да, біз аның эшләрен Казанның һәр почмагында күргәнебез бар. Милли китапханә каршындагы Хөррият шуларның берсе. Берсеннән-берсе көчле номинантлар. Рәссам Рабис Саляхов үзенең рәсемнәрендә милли көйне сурәтли алган. Ул яшьләргә кызыкта булсын, менә теге үзләренең гаджетларында карарлык булсын дигән. Шул картиналарны җырлары белән, сүзләре белән бергә кушып, шул электрон вариантында эшләргә була мөмкинлек бар кебек минемчә. Потому что ул җырга багышлап эшләнгән. Бу бит иллюстрация түгел, багышлама, җырларга багышлау. Премия лауреатлары һәр елны 26 апрель көнне игълан ителә һәм 30 августта бүләкләнә. 2023 елдан Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе күләме 2 тапкыр, һәр берсе 500 мең сумнан 1 миллион сумга кадәр арттырылды. Миләүшә Мусина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.